Искәндәр Аяз улы Гыйләҗев тарихчы, галим, фәннәр докторы, профессор, җәмәгать эшлеклесе. Бүген Татарстан Фәннәр академиясенең татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты директоры. Җыеп кына әйткәндә, күп кырлы һәм кызыклы шәхес. Шәхесләр сәхифәсендә Искәндәр Гыйләҗев. Benim tормышымда әти булды. Безгә әкиятләр укыды ул, без стекларга ятканда, безгә дөнья күрсәтте дөрестән дә, чөнки без сәяхәт иттек бала чактан ук. Менә Германиядә без яшәдек, миңа 9 яшь булганда мәктәпкә җиргәнем анда, һәм хәтерлим әтием мине мәктәпкә затканын. Ул мин трамвайда барадыр идем, әти велосипедта барадыр идем. Җил давыл чыкканда ул безнең өчен тын гавань. Яңгыр ишеп яуганда ул безне каплаучы кул чатыр. Кормандагы якты юлыбыз, күзгә аккара күренмәгәндә, ул безгә аллы гөлле пыялабыз безнең өчен. Тайнырлык нык җилкә, гаилә безнең абруе, иң югары белгече. Минем өчен шәхсән әтием идеаль образ, яратларның идеаль образы. Кунакка еш киләсеңме соң? Юк. Ни? Ширәк. Нишләп алай? Белмим. Әнидән тора бөтенсен. Алып килмимме әни? Ул бик ышан хәзер. Бабаеңны яратасыңмы? Әйе, бик нык. О, рәхмәт инде. Рәхмәт. Без Искәндәр белән инде бергә 34 ел яшибез бергә, киләсе елга 35 ел була. И һәрбер көн өчен Искәндәргә зур рәхмәтлемен мин. Дөрестән дә менә гаилә тормышы өчен Искәндәр менә дигән кеше. Ул бик зур терәк безнең өчен. Гаилә кешесе буларак, аның тагын бер бик әйбәт сыйфаты бар, белмим, хатын-кыз өчен ул бик мөһимдер. Ул тәмле әйберләр пешерә иттән. Бик ярата ул җирдә казынырга, гөмбә җыярга ярата ул. Әтисе исән булганда, ул бала булганда, әтисе белән бергә урманга йөрергә яраталар ялар. Хәзер дә урманга йөрергә ярата, бөтен хайваннарны, кошларны, үсемлекләрне бик әйбәт белә ул. Менә һәр оныклар белән йөри, аларны да өйрәтә инде. Кешенең бәхете үзе белән, барсы да үз кулында. Гыйләҗевлар гаиләсендә ул атадан балага күчеп киләдер кебек. Чынлыкта бу дөрес тәрбия ата-ана мәхәббәтенең чиксезлеге нәтиҗәсе. Бүгенге сюжет героебыз Искәндәр Гыйләҗев 1958 елның 31 августында Казан шәһәрендә татар язучысы Аяз Гыйләҗев гаиләсендә беренче бала булып дөньяга килә. Киләчәккә яраклы кешеләр тәрбияләсәк иде дигән максатыбыз булгандыр инде. Аяз минем белән яши башлаганчы ук әйтә иде. Минем балаларым чит телләр белергә тиеш. Минем балаларым сау-сәламәт булырга тиеш дигән миңа шундый заказ биргән иде. Шулай итеп, мин шул сүзеннән аның гомерем буе менә шул сүз җитте миңа. Аяз Гыйләҗев улы булу авырмы ул? Җиңел дә, чөнки шундый әти булганда тормыш ничек оешкан, барсы да матур барган, әти гаиләнең терәге булган, бөтенсен матур итеп оештырган безнең тормышта. Икенче яктан бик зур җаваплылык та, андый исемгә тап төшерү мөмкин түгел, берничек тә ул исемгә һәр вакытта да лаек булырга кирәк. Аяз Гыйләҗев үзенең уллары белән һичшиксез горурланыр иде. Искәндәр әфәнденең дә балалары саф татар телендә аралаша, фикер йөртә, оныкларының теле дә татарча ачылган. Иң мөһиме, үз алдыңа куелган максатларыңны, бу дөньядагы урыныңны белергә, аңларга кирәк ди ул.
Инде Искәндәр Аязулының фән дөньясындагы тормышы хакында Казанның 94-нче мәктәбендә урта белем алганнан соң 1979 елда ул Казан дәүләт университетының тарих-филология факультетын тәмамлый. 1982-1985 елларда Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм тарих институтында, 1985 елдан Казан дәүләт университетының СССР тарихы кафедрасында ассистент, өлкән укытучы, доцент булып эшли. Мәскәүдә аспирантурада укып, 1983 елны 18-нче йөзнең икенче яртысында Урта Иделдә татар крестьяннары дигән темага кандидатлык диссертациясе яклый. Докторлык диссертациясенә дә шушы теманы алырмын дигән фикердә була ул. Ләкин дөньялар ачылып китә, чит илгә чыгу мөмкинлеге туа. Фәнни оешма белән академик алышынулар системасы нигезендә чит телләрдәге татар тарихына багышланган материалларны өйрәнү дигән тема буенча конкурс аша узып, 1990 елда беренче тапкыр Алманиягә бара. Мин рәхәтләндем. Мин күпме копия ясадым, конспектлар төзедем. Гайс Хакыйның Парижда чыккан 33 елда рус телендәге Идел Урал брошюрасын күргәч, мин таң калган идем. Аның копиясын алып кайттым. Шуннан кызык юнәлеш бит, әйме. Без бит белергә тиеш татар язмышы. Татарның язмышы бик төрле. Беренче баруында 10 ай дәвамында эзләнү эшләре алып бара. 1994 елда тагын 2 ел Алманиядә яши. Идел Урал регионы темасы буенча эшли. 2000 елның ноябрендә Казан дәүләт университетында 2нче бөтен дөнья сугышы елларында төрки мөселман хәрби әсирләре һәм эмигрантлары арасында коллаборационизм хәрәкәте темасына докторлык диссертациясе яклый. 2011 елга кадәр Искәндәр Гыйләҗев университетның татар филологиясе һәм тарихы факультеты деканы, татар халкы тарихы кафедрасы мөдире. Бу чор Искәндәр Аязулының тормышында иң мөһим аерым бер бүлек дисәк тә ялгыш булмас. Үз хезмәтемнән һәм үз өлешемнән канәгать калдым. Мин тырыштым. Ике нәрсә барып чыкмады. Беренчесе, татар дөньясы шактый тар һәм ябык. Мин аны киңәйтергә тырыштым. Бигрәк тә безнең тарихчылар һәм филологлар дөньясын киңәйтергә тырышып карадым, барып чыкмады. Икенчесе бу ансы минем колдан килгән булгандыр инде, ләкин ансы да барып чыкмады. Татар теле укыту методикасы чыгышы буенча аерылып тора торган, тел белү дәрәҗәсе белән аерылып тора торган балалар өчен аерым методикаларны булдыру барып чыкмады. Яңадан без шул хәлдә калдык. Консерватизм, элеккерәк ничектер багажга таянып бару һәм элекке методикага ышанып яшәү. Бүген Искәндәр Гыйләҗев Татарстан Фәннәр академиясенең татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты директоры. Ширек гасыр тарихы булган оешма бу. Без 3 ел эшлибез Искәндәр Аязович белән шушы институтта соңгы 3 ел. 3 ел эчендә менә институтны капитальный ремонт ясадык. Җитәкченең аның башында булырга тиеш бүгенге көн ансы үзеннән үзе билгеле инде, күбрәк ул иртәге көн турында уйларга тиеш. Менә безнең җитәкче шушы иртәгесе көн турында уйлап яши. Бу институтның төп эше әлбәттә ул татар энциклопедиясын чыгару һәм аны инде бүгенге көнгә кадәр 6 томлык рус телендә татар энциклопедиясе, татарская энциклопедия басылып чыкты. Ул әзер. Татар телендәгесе 5 томы басылып чыкты. Хәзерге көндә безнең институт коллективы шушы татар телле басманың 6нчы томы өстендә эшли. Безнең институт бер басма институты түгел, безнең институт киң һәм шактый катлаулы, җаваплы башка эшләрне дә башкара. Һәм без менә төрле юнәлешләр буенча шундый мәгълүмати басмалар әзерләргә керештек һәм күптәннән бу эшне алып барабыз. Киләчәккә булган планнарына килсәк, татар электрон энциклопедиясын булдыру. 2018 елда инде аның беренче варианты чыгачак. Шулай ук планда Татарстан халыклары энциклопедиясын бастыру. ТССРның 100 еллыгына багышланган берничә басма әзерләү. Беләктә көч, йөрәктә дәрт булганда татар халкы милләтебез үсеше өчен эшләргә әле ди ул. Минем иң яраткан сүзләрем җаваплылык һәм профессионализм. Һәм менә мин кешедән дә шуны көтәм һәм шуны таләп тә итәм. Һәм үземә дә шундый шартларны куям. Мин мәсәлән шунысы белән горурланам. Менә мин шушы үземнең иҗади эшемдә, фәнни эшемдә баскан һәрбер мәкаләм яки китабым өчен мин бер кашан да йөзем кызармый. Һәм менә бу минем тормыш нәтиҗәм һәм тормыш принцибым. Һәм мин шунысы белән горурланам. Менә шу 60 ел дәвамында мин бу принциплардан тайпылмыйча. Мин бер басмам өчен дә миңа ятты. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Казан.